Өмір хәзрәт, менә без шундый зур чаралар узган вакытта очрашабыз сезнең белән һәм менә миңа бүген бик кызык фикер ишетергә туры килде. Шуны сездән башлыйк әле. Миңа әйттеләр, менә Россиядә мөселманнарга нинди караш, ул бер өлеш анда Равил Гайнетдин һәм аның командасының да өлеше бар дип. Менә Россиядә мөселманнарга караш нинди һәм ул ничек үзгәргән соңгы елларда. Бу Равил Гайнетдиннең дә өлеше монда дип әйттеләр. Сез моның белән менә килешер идегезме? Әлбәттә, муфти шейх Равил Гайнетдин 40 ел дәвамында имамчылыкны, имам-хатиб буларак, 30 ел дәвамында муфти буларак Мәскәү шәһәрендә хезмәттә, Мәскәү шәһәрендә яши, Мәскәү шәһәрендә эшли. Әгәр дә башка дини нәзәрәтләрне карасак, мәсәлән, безнең җумһуриятларыбызда, мөселман җумһуриятында Татарстан булсын, Башкортстан булсын, я Дагестан, я Чеченстан булсын, Рустам Нургалиевич бер вакытта әйтте, бездә эшләргә җиңел, чөнки үзебезнең мөселман республикасы булганга күрә, безнең дин җитәкчеләре, хезмәткәрләр, тиҗаратта эшләүчеләр, алар барысында мөселманнар. Алар ярдәм дә күрсәтә ала, алар да киңәш дә бирә, бөтен институтлар, бөтен җәмгыятьләр мөселманнарга кара-каршы эшләмиләр, киресенчә, нинди булса ярдәмдә булырга нияттә. Ләкин Мәскәүдә киресенчә. Карагыз, Казанда ничә мәчет бүгенге көндә? Совет заманында фақат бер мәрҗәни мәчете ачык иде. Мәскәүдә шулай ук бер иске тарихи мәчетебез ачык иде. Ягъни Мәскәү һәм Казанны алган вакытта берәр мәчет Мәскәүдә, берәр мәчет Татарстанда. Ләкин бүгенге көндә Татарстан җумһуриятында 80-нән артык мәчете бар. Мәскәүне алсак 4. Ләкин 4 булса да, әйтергә беркемнең хакы юк, әйтергә бу Равил хәзрәтнең айыбы, бу Равил хәзрәтнең командасы булдыра алмады, бу Равил хәзрәтнең командасы тырышмады, аның теләкләре булмады. Юк, чөнки монда бик безнең сиясәткә, фикерләребезгә кара-каршы күрәбез фикерләрне һәм җәмгыятьләрне һәм дә кешеләрне. Кем ачыктан-ачык әйтә, без беркемгә рөхсәт бирмибез Мәскәүдә 5-6 мәчетне төзәргә. Мәскәү ул патриарх, рус церковның башлыгы патриархның урыны. Шуңа күрә мәчетләрегез бар, монда яши торган татарлар өчен, башкортлар өчен, сезнең өчен 4 мәчетләрегез җитәрлек. Кавказлардан килгән, Урта Азиядан килгән мухаҗирлар, төрле мигрантларга, алар өчен мәчетне төземәсәк тә, ул яхшы була. Аларга ул фарыз түгел, аларга ул кирәк түгел. Шуңа күрә бу караштан алсак, әлбәттә Мәскәүдә Россиянең уртасында эш итү, хәл итү бик авыр. Тагын да карыйк. Мәсәлән, институт мәсьәләсе. Институтны төзегән вакытта аның бинасын, аның ашатуларны, ичүтүләрне, стипендия түләүләрне барсында, әгәр дә монда мөселман җәмгыятьләреннән ярдәмнәр булса иде, башка нинди булса результатлар, нәтиҗәләр булыр иде. Татарстанда шуңа күрә без анда ишеттек, монда бина бирелде, кире кайтарды, монда дәүләт хисабыннан ремонтлар ясалды. Шуңа күрә Равил хәзрәтнең командасына әлбәттә Мәскәүдә хәл итәргә, эш эшләргә бик авыр. Чөнки кайда гына булсак та, мәсәлән, нинди булса регионда сүз ишетелсә, анарга беркем игътибар бирмәй. Ләкин Мәскәүдә Равил хәзрәт нәрсә булса каршы әйтсә, никап мәсьәләсе. Бу якын көннәрдә никап мәсьәләсе, хиҗаб мәсьәләсе безнең телебездә булды. Равил хәзрәтнең нинди фикере, нинди карашы? Шулай әйтсә, буларга яраклы булмас, тегеләй әйтсә, дәүләткә яраклы булмас. Шуңа күрә һәрбер сүзне уйлап кына әйтергә һәм дә уйлап кына хәл итәргә без мәҗбүр. Шуңа күрә шундый сиясәт, шундый хәлдә булганга күрә Мәскәүдә сиясәтне алып барырга бик җиңел түгел бүгенге көндә. Ләкин, әлхәмдүлилләһ, 30 ел дәвамында безнең диния нәзәрәтебез үсә барды.
Мин диния нәзәрәтебездә 14 ел дәвамында эшлим. Башлаган вакытта безнең диния нәзәрәтебездә уннан артык управлениелар, нәзарәтләр иде. Бүгенге секендә 40-ка якынлашты. Ягъни мәхәлләләр үсте, мәчетләр үсте, мәдрәсәләр үсте. Ягъни безнең диния нәзарәтебез авыр булса да, яңа территорияларны, яңа мәхәлләләрне, яңа диния нәзарәтләрне булдыра алды. Ул бер хәл. Икенче хәл яшьләрне укыту. Элек вакытта, әлбәттә, өлкән яшьтәге бабайларыбыз, абзыйларыбыз, аларның дин аларның кулында иде. Алар ничек динне таратканнар, аңлатканнар, укытканнар. Вот без шушлай динне кабул иттек. Вот әйтә иделәр, вот мәҗлесләр бар, 7-се, 40-ы, бу адәтләр бар. Вот ул дин. Бүгенге секендә монда нинди мәсьәләләр күтәрәләр? Хөкүмәт тарафыннан, югары укыту йортлар тарафыннан күтәрәләр исламский банкинг. Исламский банкинг ул нәрсә? Кем аны белә? Каяны аны укыталар безне? Нинди мәдрәсәдә? Бер кайда безне укытмадылар. Ләкин бу сорауларга, авыр сорауларга безнең специалистларыбыз, имамларыбыз җавап табарга, җавап әйтергә тиешләр бүгенге секендә. Шуңа күрә бу шундый яңа вызовларга, яңа шундый көн таләпләренә без җавап табарга, кайтырга без мәҗбүр. Шуңа күрә яшь имамларны үстерү, аларның һәр вакытта белемнәрне арттыру, ул да безнең бүгенге секендә вазифабыз. Шуңа күрә һәр ел сайын, квартал сайын без үткәрәбез төрле семинарлар, түгәрәк өстәлләрне, конференция. Чит илдән килә торган устазларыбыз, профессорларыбыз килгән вакытта алардан үрнәк алабыз. Сез ничек хәл итәсез Сауд Гарәбстанда, Эмиратларда, Иранда, Туркияда? Шуңа күрә вот шундый сиясәтне алып бару, элхамдулилля, муфти хәзрәт 30 ел дәвамында тырышып эшләде. И без күрәбез, аның яхшы нәтиҗәсе булды. Әгәр дә безнең имамларыбызны карасак, элек вакытта картлар, өлкән яшьтәге бабайлар, хәзерге вакытта битләре яшьләр. Барсын да яшьләр. Яшьләр кемнәр? Мәдрәсәләрне тәмамлаган, университетларны, институтларны тәмамлаган. Күбәүләрнең 2 дипломы бар. Бер дипломы ул ислам дипломы булса, шәһадәтләре, икенчесе исә дөньяви университетларда белем алганнар. Ягъни дөньялыкны да, ахиратны да бер рәвештә, бер тигез алып баручылар имамларыбыз. Ягъни алар профессиональ ягыннан шундый аларның оста булуына бер дәлил. Шуңа күрә шул имамлар аннары югары укыту йортларына керә ала һәм дә лекциялар укыту өчен. Чөнки Мәскәүдә бүгенге секендә ул бик популярны булды. Безгә һәр вакытта киләләр, бездән сорыйлар, әйдәгез бергәләшеп теологический факультетны ачык. Ярый, ачабыз. Кем анда укытыр? Сез бит нинди булса имамны чакыра алмыйсыз. Сез әгәр дә чакырсагыз, кандидатларны чакырасыз, докторларны, профессорларны чакырасыз. Аларны укытырга кирәк. Аларның дипломлары туры килсен, сезнең системагызга туры килсен, шуңа күрә без аларны әзерләргә тиеш. Шуңа күрә бу ягыннан да алсак, икенче тагы бер мәсьәлә, китап бастыру. Китап бастыру, әлбәттә ничек китап бастыру? Бер яктан үзебез аны яза алабыз, әгәр дә хәле бездән килсә, Шамил хәзрәт Алаудин. Карагыз, безнең татар дөньябызда, татарлар арасында иң мәшһүр, иң популяр безнең алимыбыз Шамил хәзрәт Алаудин. Аның китаплары гомумән 1 миллионнан артык тиражы хисаплана бүгенге секендә. Берничә төрле телләренә тәрҗемә ителгән. Ул лекцияларны Туркияда булсын, Эмиратларда булсын, укыткан вакытта, чыгышлар ясаган вакытта буш урыннар залларда калмый, хәтта калмый. Ягъни, иң мәшһүр бүгенге секендә шул әлбәттә рус телендә укыта торган, яза торган, аңлата торган алимыбыз Шамил хәзрәт Алаудин. Аның янында Элдар хәзрәт Алаудин, аның туганы, башка яшь имамларыбыз, Ислам хәзрәт Зарипов бар. Шуңа күрә
Бу яшь буыннарны, яшь имамларны, яшь дип әйтергә инде шулай яшь тә әйтергә булмый. Алар үзләре 40-50 яшендә, иркәкләр, ирләр, өлкән яшьтәге дә түгел әлбәттә, ләкин әлбәттә алар ир җегетләр, шуңа күрә алар да бүгенге көндә тәэсир итәләр. Ничек ислам динебезне башка милләтләр, башка кавемнәр, башка халык аны кабул итәр. Ничек аны восприятие, урысча әйтмешле, воспринимать кылырлар, кабул итәрләр. Шуңа күрә масса күләмләрдә Telegram, социальный сетьләр хәзерге вакытта бик нәшер ителде. Безнең яшь чагыбызда бу нәрсәләр һич тә белмәдек. Ничек кулланырга Instagram, TikToklар, ВКонтакте, Telegram башкалар. Бүгенге көндә әгәр дә синең Telegramда булмаса, әгәр дә син Telegramда юк, анда юк, син юк дигән. Мәчеткә кем килә? Мәчеткә кем ири? Мәчеткә килә үзбәкләр килә, таҗиклар килә, башкалар килә. Күбесе. Алар бүген бар, иртәгә яңа смена килә. Алар кире кайталар, йортларына кире кайталар, киләләр тагын да наданнарның наданнары килә. Урысча аңламый торган, син аларны өйрәтәсең, аларга аңлатасың, 1 ел, 2 ел, 3 ел, шулай бераз гына аңлый башладылар, кире кайталар. 3 смена килә. Шуңа күрә, вот монда Мәскәү, әлбәттә, ул баш каласы булганга күрә, проходной двор шикелле. Киләләр, китәләр, башка милләтләр, кавемнәр, монда шундый Вавилон кебек Мәскәүбез булды бүгенге көндә. Шуңа күрә бу Вавилонда, бу шәһәрдә торганга күрә, син бик абруйлы, бик акыллы, бик шулай нәзек кенә акыл белән сөйләргә, ваазмы булсынмы, китап язу булсынмы, Telegram каналда булсынмы, лекция укыткан вакытта булсын, интервьюны бирер өчен дә әлбәттә кирәк. Чөнки ни булса, башка республикада әллә нәрсә сөйләсәң, әллә нәрсә синең фикерең булса, әллә нәрсә син таләп итсәң дә, синең тәкъдимең булса да, һич бер кем сиңа игътибар бирмәс. Монда ни булса, ялгыш сүзеңне әйтсәң, ничек вот хәзер безнең имамларыбыз хиҗаб турысында әйттеләр. Шул ук безнең имамларыбыз һуҗум итеп, кара-каршы язалар. Күзләрне чыгаралар, диннән чыгаралар, төрле ләкепләрне эләләр. Шуңа күрә бу да нәрсәләрне аңларга кирәк. Мәскәү барысында Мәскәүгә карый, Мәскәү ничек күрсәтә, Мәскәү ничек аңлата, Мәскәүдә ничек конференциялар уза, һәм шул бөтен хезмәтнең, хәрәкәтләрнең башында безнең мөфти Шейх Равил Гайнутдиныбыз тора. Һәм шул Гайнутдин турында сорамакчы идем, менә соңгы сайлауларда ул бит инде анда бүтән альтернатива булмады. Монсында да юк. Моны менә бер караганда бит инде моны әйтергә була, чынлап альтернатива юк дип, әмма менә муниципаль сайлаулар булганда бит технический кандидат дигән әйбер кертелә. Бу менә сез ничек моны үзегез бәялисез? Мәсәлән, бәлки чынлап та технический кандидат кирәк булганда. Безнең нәзәрәтебездә бер нинди тыюлар юк. Һәр бер кеше, имам кешесе, әгәр дә уставка безнең кануныбызга туры килсә, 40 яшендә аның белеме, дини белеме, дөньяви белеме булса, холыгы буенча, шулай тәртиплек кеше әгәр дә булса, үзенең тавышын бирә ала. Без аны яшерен кылмадык. Пленум вакытында иглән иттек, таләп иттек. Ләкин муфти хәзрәтнең командасынан, аның окружениесынан, аның янында эшли торган кешеләрдән бер кем кеше риза булмады. Теләкләр белгертмәде. Шуңа күрә безальтернативный основе без инде хәзрәттән килеп сорашабыз, Равил хәзрәт, без сезнең аркасына сезгә таянып, сездән өметләнәбез, сездән көтәбез, зинһар дәвам хезмәтегезне, эшегезне итегез. Инде без курка торабыз. Чын мәгънәсендә, әгәр дә чыннан шулай әйтергә сезгә, без үзебез куркабыз. Әгәр дә Равил хәзрәт әйтсә, бүген мин китәм, булды, туйдым, булдыра алмыйм, мин пенсияга чыктым, мин 65 яшендә, 5 ел дәвамында мин пенсионер, пенсиямны алып барам. Җегетләр, сезне үстердем, айдагыз, үзегез алып барыгыз. Үз акылында, айе мин булдыра алам, муфти булам, чалмасын киям, хәзер анда барам, монда барам, зур кеше булам, ишеткәнем юк. Куркудан түгел,
чын мәгънәсендә аңлыйбыз үзебезнең дәрәҗәбезне, муфти хәзрәтнең дәрәҗәбезне. Шул ничек аңлаңларга? Янында булган вакытта киләләр төрле дипломатлар киләләр. Ничек хәзрәт үзен тота белә, ничек сөйли белә. Татар телендә булсын, рус телендә булсын, араб телендә булсын, башкалар без сизәбез. Анарга бернинди альтернатива буларак бүгенгесе кеше юк. Шуңа күрә Алланың рәхмәте без бик канагать, бик риза, әгәр дә муфти хәзрәтне сайласак, без альтернативной основе дәвам итсә, хезмәтен бер кая китмәсен, хәтта фикерендә шундый фикерләр дә булмасын. Аңлашылды. Һәм сездән тагын бер бүген ишеткән фикер бер элек-электән бит инде татарлар салганнар мәчетләрне, бу мәчетендә башкасында, һәм менә мин ничә кеше белән сөйләштем, аларның Якутиядә булсын, Владивосток булсын, башкасында булсын, әле дә шушы тенденция дәвам итә. Гәрчә бүтән мөселман республикаларында да андый бай шәхесләр дә, башкалар да бар, әмма башлыча татарлар кебек, бу чыннан да шулай бит. Әле дә мәчетләр салуны татарлар дәвам итәме? Элхамдулилlah, без һәр вакытта әйтәбез, безнең татар милләтебез, без бу дәүләттә икенче милләтебез. 5 миллионлык милләт, урыслар әйтмышлы, государство образующий, безнең дә милләтебез урыслар кебек государство образующий. Бу дәүләтнең башында аны таш салган вакытта, аның асыл нигез салган вакытта безнең милләтебез. Элхамдулилlah. Алтын Урда заманынан, Хазария вакытынан, Булгария вакытынан, шуңа күрә без гурланабыз. И ничек инде бу миссия, безнең халкыбызның миссиябыз булды, динебезне таратырга, динебезне сакларга һәм динебезне үстерергә. Һәм безнең бабаларыбыз ничек өйрәтеп калдырдылар, без бүгенгесе көндә бу вазифасын дәвам итәбез. Карагыз, Нижний Новгород шәһәрендә бүгенгесе көндә мәчет, 4нче мәчет салынды. Фундамент, нигезләр салынды. Шул хезмәтнең башында кем тора? Безнең татарлар. Нижгар татарларыбыз табылды, Нижгар татарларыбыз, кем үзләре бүгенгесе көндә Эмиратларда бизнесларын дәвам итәләр, ләкин чыгышлары Нижгарлар. Үземнең ватанымда, Нижгаристанда, Түбән Новгородта мәчетне салырга телим, 1 миллиардка якын акча тапшырдылар бу мәчетне төзәргә. Һәм дә башка мәчетләрне алсак, Пензада булсын, хәтта Мәскәү өлкәсендә булсын, хәтта Мәскәүдә. Әгәр дә бүгенгесе көндә имканиятыбыз, мөмкинчелегебез булса, безгә җир бирелсә, хөкүмәт тарафыннан, Сергей Семенович тарафыннан, мәгез сезгә җир бирелде, сызгырсаң, татар җанлы кешеләребез акча табалар, китерәләр, бирәләр. Әлбәттә, шундый зур проект Мәскәү җами мәчете кебек анарга күп сарыф акча ителде. Шуңа күрә монда Сулейман Керимов катнашты, Таyyip Эрдоган катнашты. Чөнки ул баш каласында булды, шундый соборный әйтәбез, без җами мәчетебез булды. Ләкин бер кичкенә мәхәллә мәчетне татар халкыбыз булдыра ала. Мәскәү шәһәрендә бүгенгесе көндә. Шуңа күрә бик гурланабыз и әйтәбез, әгәр дә нинди булса башка милләтләр, үзбәкләрме, кыргызлармы, чеченнармы үз мәчетен салырга теләсәләр, хәтта чечен телендәме, кыргыз телендә, үзбәк телендә ваазларны укытырга теләсәләр, әйдәгез, укытыгыз, булсын. Ничек Европада бүгенгесе көндә бар шундый мәчетләр, алар бар, алар булдыра алалар. Яхшы, әгәр дә риза, дәүләт монарга риза, каршы түгел. Шулай булсын. Әгәр дә юк, без үзебез татар милләт булганга күрә булдыра алабыз, сала алабыз мәчетләр. Без ләкин салган вакытта без әйтмәбез, бу фақат татарлар өчен. Без фақат татар телендә вагазларны укытабыз. Без аларны укытабыз рус телендә, араб телендә һәм татар телендә. Берәүләр Кавказдан киләләр, җегетләребез әйтәләр, нигә сез татар телендә вагазларны укытасыз? Без татарча аңлатмыйбыз. Сез аңламыйсыз, ләкин монда утырган үзбәк, монда утырган кыргыз, монда утырган Азербайҗан, алар өчен татарча укыту, ваазны татарча укыту якынрак, алар күбрәк аңлый рус теленә караганда. Шуңа күрә татар теле без бүгенгесе көндә шундый берләштерә торган, бөтен түрк милләтләрне берләштерә торган бер телебез булды. Аны сакларга кирәк безнең мәхәлләләребездә, безнең
вағазларыбызда без тырышабыз шуңа күрә дуаларны уку, Құран кәримләрне араб телендә укытабыз, аннары вағазларны, насихатларны, хәтта китапларны бастыру. Хәзерге вакытта бу чараларда муфти хәзрәтебезнең яңа китап чыга, Акыйда дигән китабы татар телендә. Үзбек теленә аның бер китабы әзерләнә. Үзебезнең бер телеграм каналда сайтыбыз, Диния хәзрәтебезнең хусусан татар телендә алып барабыз. Һәм дә безнең имамларыбызга әйтәбез, һәр вакытта тырышыгыз бу телеграм каналны укырга, сезгә тел тәҗрибәсе, һәр көнлек бер тел тәҗрибәсе булачак. Шуңа күрә без татар телебезгә бик сакланабыз, тырышабыз безнең Мәскәүдә яши торган балаларыбызга, семьяларыбызда, илләребездә татар телендә сөйләшергә, хәтта үзара. Сезгә тагын мисал китерәм. Муфти хәзрәт белән аралашкан вакытта телефон аша SMS, WhatsApp-ларда ул 90% татар телендә яза. Хәтта нәргә җавап бирсәң рус телендә, сиңа кире кайтара татар телендә. Үз арамында фақат татар телендә тырыша сөйләшергә. Без үзебез монда Дагестан җегетебез бар, башка үзара ашлай урысча сөйләшсәк тә, ләкин аларны да өйрәтәбез татар телендә сөйләшергә. Һәм менә сездән Хөсәйн Фәйзханов турында да сорамакчы идем. Вакытыбыз бармы? Фәйзхановка табабыз. Менә мин сезне бу фильмыгызны карадым. Соңгы араларда бит инде башлыча менә сез зур тырышлык күрсәттегез Хөсәйн Фәйзхановны танытыр өчен. Менә без еш кына шул турыда сөйләшкәндә, шагыйрьләр турында да әйткәндә, татар кешесеннән сорасаң, кемне беләсең, Тукай белән Җәлил ди. Һәм дин вәкилләре дә шулай. Мәсәлән, Хөсәйн Фәйзханов бөтенләй диярлек онытылган иде. Менә сез Хөсәйн Фәйзханов буенча тагын нәрсәләр эшләргә уйлыйсыз һәм тагын күпме безнең шушындый онытылган дигән шикелле дин әһелләре, ничек уйлыйсыз? Иң беренче мин бу сүзләргә риза түгел. Чөнки Совет заманында Хөсәйн Фәйзхановка бик күп игътибар бирелде Татарстан галимлар тарафыннан. Иң беренчесе академик Миркасым Усманов, аның шәкерте Риф Марданов тарафыннан. Аларга хәтле бу традициялар ул Ибрагимов заманында, Саади заманында, хәтта Риза хәзрәт Фахриддин аның турысында язды. Ягъни Совет заманында, царь вакытында Хөсәйн Фәйзхановка һәр вакытта игътибар бирелде. Ләкин Миркасым абый өзенең китабы 8нче елларда тамамлаган булса да, Риф абый бу китапны татар телендә язды. Татар телендә булганга күрә, ул әлбәттә татар дөньясы өчен мәшһүр булды. Кем татар телендә укый ала, шөгыльләнә һәм дә куллана ала, шул китап белән кулландылар. Ләкин рус дөньясы Хөсәйн Фәйзхановның әсәрләрен, нинди аның өлеше бар, аны матур итеп, зур итеп, шулай әлбәттә сизми калдылар. Хәтта без нәрсәләрне сизми калдык, белми калдык. Иң беренчесе ул Хөсәйн Фәйзханов институт восточных рукописей, аның каталогизация башында булган. Ягъни иң беренче каталогларны татар телендә, араб телендә, фарси телендә ясалган кеше ул. Ягъни бүгенге секендә шул белем, шул илм башлана, мәсәлән, источниковедение, шул зур өлешне керткән Хөсәйн Фәйзханов. Икенчесе, аның китаплары мәшһүр булса да, ләкин бер китапта татар телендә, рус телендә, араб телендә, хәтта тахқиқларны, комментариялар бирелмәде. Бүгенге секендә без бу хезмәтне тамамлыйбыз. Өметләнәбез, декабрь айында Хөсәйн Фәйзхановның бөтен кул язмалары, аның әсәрләре тамам булачак. Иң мәшһүр китаплары Рисаләсе, икенчесе Улуг мәдрәсә, ул безгә билгеле иде Ислахул Мадарис Ибрагимов вакытыннан, һәм шул Казан ханлыгы һәм Касым ханлыгы. Ягъни безнең милли тарихыбызга академический карашны, шундый фән карашны ул беренче таш салган кеше ул Хөсәйн Фәйзханов була. Икенчесе институт шул махтутатлар рукописей сакланган. Элек вакытта әйтә идек 26 рукопись, кул язмасы. Бүгенге секендә
biz яңа рукопислар açıldı. Алар umuman нибарысы 75 рукопис булды. Ошол рукописларны, кул язмаларны, аларны бастырырга ниятебез бар. Кайберләрне тәрҗемә итәргә. Чөнки алар арасыннан бик мәшһүр бар. Мәшһүр рукопислар, мәсәлән, Тарих Дагестан, Тарихул Ислам фи Дагестан, ничек Дагестанга ислам динебез таралды. Ул шундый мәшһүр. Имам Термизига багышланган Шамаилун Наби бер кул язмасы бар. Ягъни безнең татарлар өчен горурланык, мактанырлык ул бер зат. Чөнки Санкт-Петербургта шундый зур, мәшһүр, атаклы академиклар, профессорлар янында безнең татар җанлы кешебез эшли, үз дин өчен, милләт өчен кайгырта торган, ничек милләтебезне үсешкә, милләтебезне алга барсын дип, конкурентный булсын дип милләт бик каты көч куйган Хусейн Эфенди Фәйзханов. Шуңа күрә аларга зур игътибар бирдек һәм яшь имамларыбызга ул мисал булсын. Ягъни имамчылыкны алып барырга телисез икән, сез светский дөньяви ягыннан, дини ягыннан сез бик каты белемле булырга тиеш. Әгәр дә кирәк булса университетларда укытырга, кирәк булса мәдрәсәләрдә я имам булырга. Ягъни икесен дә сез булдыра алырга тиеш. Шуңа күрә Мәрҗани хәзрәтләре Хусейн Фәйзханов нинди шәхсия, нинди шәхес икәнлеген аңлаганга күрә иң зур бәясен бирә. Вот мин әйттем, карагыз, игътибар бирегез. 6 томлык Мәрҗани хәзрәтнең 6 томлык Вафиятул Аслаф. Иң мәшһүр аның китабы, иң зур. Бөтен өмерлекне башлаган, шул кул язмасында калган, бастырылмады, билгеле бастырылмады, бүгенге көндә бастырылмады Мәрҗани хәзрәтнең шул биографиялар. Иң зур биографиясы Ибн Сина, икенчесе рәттә Хусейн Фәйзханов тора. Ләкин анда Абу Ханифалар бар, Имам Матрудилар бар зор шәхесләр, ләкин шундый зур шәхесләр булса да, ләкин Мәрҗани хәзрәтләре үзенең шәкерте турысында иң күп урын багышлый шул Фәйзханов турысында. Ягъни дөнья белсәң, инде зур атаклы мәшһүр алим булган аның шәкерте Хусейн Фәйзханов. Ул Мәрҗанины без бик хуплыйбыз, әлбәттә, ул безнең өчен мусульманлар, татарлар, имамлар өчен беренче зат, беренче шундый алим зат бөтен ягыннан. Шуңа күрә бу нәрсәләргә, ишарәтләргә без игътибар биреп, колак салып, аңлап, нигә, ни өчен Шаһабуддин хәзрәт Мәрҗани шундый бәясен, югары дәрәҗәдәге бәясен биргән Хусейн Фәйзхановка. Вот без шул аларны укып, без дә шулай игътибар бирдек. Миркасым Абу Усманов яза, ничек ул Хусейн Фәйзхановның биографиясына килде. Ул бит шөгыльләнә иде Шура журналысы белән. Риза Фәхретдинның макаләләрне укып, аның тормышын укып, и шул ук Шура журналысында укып чыкты Хусейн Фәйзханов турысында. Анарга кызык булды шул шәхес, и аннары берничә ел шул Хусейн Фәйзхановны барып өйрәнгән Санкт-Петербургның архивында, анда утырып, мин аларны күрдем. Чөнки һәрбер биттә язылган Миркасым Усмановның аның исеме бар. Ягъни шул кагызларны, кул язмаларны үзе ул аларны карады, выпискаларны ясап, шул китапларны матур итеп ясаган үзенең мәшһүр китабы Заветная мечта Хусейна Фәйзханов рус телендә. Һәм бер генә сорау, хәзрәт, менә бу турыда татарлар күп сөйләргә яраталар инде. Гаяз Исхакыйның 200 елдан соң Инкыраз дигән китабы бар бит. Менә 80 ел гына калды дип, аның буенча килеп чыга инде, анысын татар бетергә тиеш булып чыга. Сезнең бу турыда уйлаганыгыз бармы һәм татарның киләчәген ничек күрәсез? Гаяз Исхакый хәзрәтләрнең сүзләре минем башымда һаман тора. Мин бу аның бәясен, аның шундый аналитикасын ай сайын уйлыйм. Валлаһи, ай сайын бу сүзләр миңа кирәк кайта. Инкыраз турысында шулай карасак, безнең милләтебезнең саны кими бара. Лек вакытта 6 миллионлык, 7 миллионлык. Хәтта совет заманында 30-нчы елларда, әгәр дә үзбәкләрнең, татарларның саннарын алсак, алар бер булды, тигез булды. Үзбәкләрнең, татарларның бер тигез. Бүгенге көндә үзбәкләр 33 миллион, 34 миллионга киттеләр, татарлар 5 миллион гына саклады. Әгәр дә тел мәсьәләсен карасак, бер конференцияда әйттем, әгәр дә хәзер Хусейн Фәйзханов кире
кайткан булса иде, ул әйтә иде, айдагыз рус телен укыйк, рус телгә өйрәтик безнең мәдрәсәләребездә. Ул кире әйтер иде, айдагыз татар телен өйрәник, татар теленә укытыйк, татар телен яңадан тыргызыйк. Ләкин шундый хәлләр бар. Әлбәттә, ул бик куркыныч хәлләр. Без яшь вакытта, авылларга кайткан вакытта, аналарыбыз, аталарыбыз җибәргән вакытта, барыгыз төп ватанларыгызга, авылларыгызга бераз гына татар телегезне яхшы булыр дип татарча сөйләшерсез. Хәзер кире кайтабыз, барсында татар авылларында урысча сөйли. Авыл балалары бер-берсенә ВКонтакте язалар, поздравляю, тәбрик урынына, с днем рождения. Әйтәм, сез нәрсә, исердегезме? Нинди с днем рождения поздравляете? Син бит татар баласы, син бит татар телендә әйтергә тиеш. Әлдә без урыс мәктәпләрендә укыды, безнең юк иде, мөмкинлекләр юк иде. Аналарыбыз, аталарыбыз безнең белән урыс телендә сөйләшә иделәр. Хәтта без бүгенге секундта үзебезнең балаларыбыз белән я урысча, я татарча шулай кушылып сөйләшәбез. Безнең фин татарлар кебек юк. Финнар бик матур итеп татарча сөйләшәләр. Чөнки алар урыслар арасында яшәмиләр, тырышалар татар телен сакларга саф, шундый чиста, пак хәлендә. Ләкин әгәр дә шулай тирән генә уйласак, Гаяз Исхакыйның шундый инкыраз дигән нәтиҗәсенә, аның сүзләренә бер бакмыштан да дөрестлек булырга мөмкин. Ләкин качан ук мин уйлыйм бу нәрсәләрне, үзебезнең өлкәләрне, кайбер өлкәләрне, Ярославский, Ивановский, Санкт-Петербургларны дөрестән дә. Ләкин кире кайткан вакытта Татарстанда әйтәм, юк, безнең җумһуриятыбыз яши, күркәм безнең чараларыбыз уза, матур китапларыбыз бастырыла. Ул да булмасын. Барабыз Пенза якларына, барабыз Чувашстанга, барабыз башка җумһуриятларга. Бар, тырыша халкыбыз таратырга. Ләкин әгәр дә хөкүмәт тарафыннан татар телен укытылмаса, татар теле безне факультатив рәвештә генә калса, әлбәттә ул зор кабахат, начар эш. Аны без имамлар, устазлар, ата-аналар бу мәсьәләне мөмкинчелек хәтле күтәрергә тиеш. Әгәр дә без тәк кенә утырсак, дәүләткә каршы әйтергә булмый, дәүләт белән каршы барып нишли аласың. Юк, телебез юкка чыга, горефләребез, әдәтләребез юкка чыга. Шуңа күрә рәхмәт, мин шунардан бик каты шөкранә кылам муфти безгә. Шулай безнең белән аралаша һәр вакытта саф күркәм татар телендә, анарга ошап, аны ишетеп, без дә тырышабыз татарча сөйләшергә, аннары йортларыбызга кайткан вакытта үзебезнең балаларыбыз белән, хатын белән тырышабыз татар телендә сөйләшергә. Шуның өчен дә анарга зур рәхмәт дә укыйбыз. Шуңа күрә татар телебезне саклыйк. Инде дин ягыннан минем бернинди куркуларым юк. Чөнки урысча да сөйләшә торган безнең имамларыбыз бик динле, аларның балалары биш вакыт намаз укыйлар, рүзәләр тоталар, зәкят нәрсә икәнләр, араб телендә шыкылдаталар, су ичкән кебек, аны күрәбез, ишетеп торабыз. Ләкин татар телләре калды, юкка чыкты. Ничек инде Польшада, Литванияда безнең татарларыбыз яши, бүгенге секундта Польшаның муфтисы килә, татарча сөйләшәсең, бер сүзне дә белми, бер сүзне дә әйтә алмый. Литваның муфтисы бер сүзне дә әйтә алмый. Ләкин мин татар җанлы кешеләр дип үзләрен әйтәләр. Шуңа күрә бу хәл бик авыр. Касым шәһәрләренә карыйбыз. Элек вакытта Касым татарлары нинди атаклы татарлар, иң бай татарлар иде Касым татарлары. Санкт-Петербургта, Мәскәүдә бөтен магазинларны, мәктәпләрне, вакыфларны, мәчетләрне төзегән Касым татарлары. Бүген кай Касым татарлары? Нәрсә калган? Шулай китапларда гына калган. Анда Бишкартчык, монда Бишкартчык, хәтта безнең өлкән Түбән Новгород өлкәбездә 30 татар авылыбыз, элек вакытта 100-гә якын, совет вакытында 150 мең якын кеше яшәде. Хәзерге вакытта соңгы перепись буенча 30 мең гына кешебез калган. Ул инкыраз. Шуңа күрә бик өметләнәбез. Җумһуриятыбыз, безнең рәисебез, башка шундый атаклы шәхесләр
тагын да бу сүзләрне әйтеп, президент алдында, Путин белән очрашкан вакытта, Совет Федерация, Госдумада татар телен саклыйк, юкка чыгармагыз, безнең мәктәпләребездә, авылларыбызда татарча укытылсын, фәннәр, маддәләр. Не татар телен, башкасы, башка маддәләр укылсын. Ләкин ул күп нәрсә тора халыкта. Әгәр дә ата-ана үз баласына әйтә, нигә минем балага татар теле, ул соң кем була? Ул соң аны кая куллана ала? Лучше әйтәләр, инглишчә укысын. Аның файдасы булыр. Ул инде булса аннарга бизнес табышны китерә торган нәрсә була. Ул бит шундый сүзләр бик нәшер ителде, бик аны һаман ишетеп торабыз. Аталар, аналар үзләре айыплар бүгенге секендә, үзләре татарча сөйләмиләр. Һәм дә әйтәләр, балаларга берни түгел, урысча сөйләшегез. Вот мин аны күрәм, зур безнең шундый зур проблемабыз бүгенге секендә үзебездә тора. Башларга үзеннән кирәк. Ата буларак, ана буларак үзеннән башла. Аннары башкасын тәнкыйть ит, дәүләтне тәнкыйть итәргә теләсәң, хөкүмәтне, муллаларны үзеннән башла.